Сәлем, тәрәзәдә кояш, календарда май, күңелдә кояш, экраннарда мен Айрат Ильясов. Демәк, ТопКлип хит парадан башлыйбыз. Бәйрәмнәр дә узып китте. Инде ныклап эшкә керсәгез дә була. Хәзер җырчылар да эшкә тотыначак. Җәй ул туйлар, туган көннәр уздырылучы иң матур чор. Атна сайын бәйрәм, атна сайын мәҗлес дигәндәй. Бүген хит парадыбызда шул хакта сөйләшербез. Резидентларыбыз мәҗлесләр алып барамы, ничә сумга эшлиләр, аппаратуралары бармы? Хәзер белербез. Киттек. ТопКлип кагыйдәләрен беләсез инде. Сезнең тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән саубулашабыз. Клипны карап узыйк. Сөйгерің бар, сиңа бирәм, җил яңгырдан сакласындырмам. Синең куллар җылы, мин бит бәйләм, өшетмәсең аны тундырмам. Сөйгерің бар, сиңа бирәм, син бит минем якын үз кешем. Ләкин бу атнада бер баскычта урнашучы ике клип булу сәбәпле ике резидентыбызга сау бул диябез. Шулай ук клипны карап китик. Язлар килде, күңелләрдә ташкан, исрәмин, шомарт исенә, без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм, исеңдәме, иркәм язгы кичләр. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Татар эстрадасының иң шәп клиплары биредә җыела. Аларның чираттагысын каршы алыгыз. Башкаручыны яки клипны ошатсагыз, 1320 номерына ТопКлип сүзе белән башлап, әлеге клипның кодын язып җибәрегез. Үтәгеләр кайтмас, танар кабада датмас. Күңелләрне ямле, матурлык һәм ярату. Яратып яшикле, яшик безне яратып. Елмаек без һәр көнне, елмаек без һәр көнне. Елмаюлы якты йөзләр булсын иле, һәр көндә. Яшгыныр бер генә. Безнең кулда бәхет, яшик без рәхәтләнеп. Юлларыбыз уңар, яшьлектән матур узар. Сөенеп яшикле, яшик без сөенешеп. Елмаек без һәр көнне, елмаек без һәр көнне. Елмаюлы якты йөзләр булсын иле, һәр көндә. Яшгыныр бер генә.
яшгенер bir günler Adını beli köbe Şırlıkta bizgeni birlikte Adını beli köbe Kügele yaşaklar Adını beli köbe Temaşın yaratıp yaratıp Adını beli köbe Әйткәнемчә, бүген бәйрәмнәр, мәҗлесләр алып бару хакында сөйләшәбез. Альбина Апанаеваның үзенең Апанай исемле бәйрәм агентлыгы бар. Бар мәҗлесне дә югары дәрәҗәдә уздырабыз, бәясеннән дә тормыйбыз, сөйләшербез дип белдерде җырчы. Кыйммәт түгел бездә, шалтыратыгыз ди Альбина. Üzülüp sayıray Sağınıma sağışma jırınada Yaktı nurlar Mыңnar bulup qolada Мәхәббәтнең izleri жанарына Жыр булып, ман булып Ufuklarga uçsun hislerim Жылы яңгыр булып яусын җилегә Сагышта юата Барыр юлларымны яктырта Йөрәктәге моңлы хәтирә Рәхмәт диеп алга тама бара Хәтирәләр беркеп алган чакта Моңсуланмыйм бары тик елмаям Җыр булып, ман булып Офыкларга очсын хисләрем Жылы яңгыр булып яусын җиргә Сагышта юата Барыр юлларымны яктырта Йөрәктәге моңлы хәтирә Жылы яңгыр булып яусын җиргә Сагышта юата Барыр юлларымны яктырта
Yürekteki manglı hatire Yürekteki şul manglı hatire Фәрит Низамиев туйлар, мәҗлесләрдә еш чыгыш ясый, ләкин быел үз концертлары белән йөри башлау сәбәпле бәйрәмнәр алып барга вакыты җитми икән. Ярар, Фәрит, концертлар сезоны ябылгач тотынырсың әле. Әлегә синең башкаруыңда Насип яр җырын тыңлыйк һәм тавышлар юлыйк. Şeş tuzgıta deyip bilmedik Koyağına barasak hani görsek de Kışı küldürüple yürümedik Balanların ağına kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanların ağına kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Oturdum la büyük yar şiddine Sunun ağışlarını görmege Yazganlarına bulsa yirişirimiz Şeşkeylerini şeşike ürmege Balanların ağına kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanların ağına kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Şanam ömür itülerge para bulur Balanların ağına kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanların ağına kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Karlar yav gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanların ağına kapakan idim Karlar yav gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Bir kurdum
de sina aşık buladım. Min ağına nasip yaradır deyip, min ağına nasip yaradır deyip. Гүлназ Халикованың туйын Зильфат Зинуров алып барган икән. Ул вакытта иң популяр алып баручы иде ул ди Гүлназ. Үзе ул бәйрәмнәр алып та бармый, алып та кайтмый. Айрат Ильясов исемле яхшы алып баручы бар. Аңа шалтыратыгыз ди. Үзем күргән кеше түгел, ләкин яхшы дип сөйлиләр дуслар. Гүлназ начар тәкъдим ясамас. Yıldızlı tünlerim min sizden, sıradım yıldızının yaktısın. Yalvardım köklerge dik jirde, tabaldım canımın yartısın. Bir nazga bir hisge direnip, yaşarge ömürler birilgen. Canımın yartısı sindiyip, ismin yürekge şigilgen. Korkutmay salkını kışlarının, ko'nglim mangilik yossimon. Menden de baxtli bir kim yo'q yonimda, har vaqt sen bo'lsam. Bir nazga bir hisga tirinib, yasharga umrlar berilgan. Jonimning yartisi sen deyib, isming yurakka shigilgan. Süyü bilen tulgan har günüm, har mezgilim nazlı kaderli. Rahmat sana yazmış min rahmat, bergen üçün yaşav baxti. Bir nazga bir hisga tirinib, yasharga umrlar berilgan. Jonimning yartisi sen deyib, isming yurakka shigilgan. Bir nazga bir hisga tirinib, yasharga umrlar berilgan. Jonimning yartisi sen deyib, isming yurakka shigilgan. Isming yurakka shigilgan. Isming yurakka shigilgan. Риза Зинера Рамазановларның мәҗлесләр уздырып йөрүләренә инде 5 ел булган. Бәясе мондыйрак. Күпме бирәләр, шуңа эшлибез сум. 100 сумга гына туган көнегезне уздырасыгыз килсә, кемгә шалтыратырга икәнлеген аңлагансыздыр. Әлегә әйдәгез клипларын карыйк. Зинер у меня бөтенләй кызыксындырмый, но мин сезгә генә яратам, Зинка. Ушисен соң сен Зинер ук кәләмә инде. Зинер дим. Рафаэль, ну тукта инде, ну. Дөрес булмады бит инде, Ничек? Ну минем... Ну Зинер мин яратам.
Кай вакыт Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә Әрнетмейкле күңелләренә Төшмәсеннәр кәефләр Гафулар ит, ачу итмә Була калса гаепләр Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә Bir de sebep табылмасын Бу сөюдән туярлык Үпкәлисе килгәндә дә Кала белек елмаеп Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә Кайбер кешеләр җырчыларга концерт, мәҗлесләр алып бару җиңел. Алар бит инде кеше янында чыгыш ясарга өйрәнгән дип уйлыйлар. Ләкин тормышта төрле ситуациялар була. Туйда, мәсәлән, кәләш качып, кияүне дә урлаган булсалар, нәрсә эшләргә? Концертларда да төрле ситуациялар булгалый. Монда инде импровизациясыз никак. Әгәр салкын сулар акса Сүндереп ушакны басарма Бәлки эссе ялкыннардан Җылы пардай күккә очарма Сынауларга тулы дөнья Үз максатыңа син тугры кал Алда юл авыр булса да Башканы саларга ашыкма Игеләнгән чакта барып бара Яңа таңнар алда бар эзләрне яктырта Мирас булып калган ата-бабадай Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга Язгы саф җир булыр дава Җил белән мәхәббәт тарала Су ялкын туфрак һәм һава Һәр вакыт янәшә була
Dari-day, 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 da. Mucizaga to'la dunyo, umidimni ura xiyolga, olda yo'l og'ir bo'lsa da, boshqani soylarga oshiqma. Рамил Хайрдиновның мәсәлән түгел бәясе юк. Бәясен кешесенә көненә карап куябыз. Җәй айларында 25 меңнән алып 50 мең тирәсендә бөтерелә. Барысы да программадан тора дип уртаклашты җырчы. Рамилнең төркемендә парлы биючеләр, саксофонист һәм баянчы егет тә бар ди. Ышанмасагыз, чакырып карагыз. Кирәк менде бұл сиңа. Үйленіп кім рахат көрген енді? Үйленгәч бит әле чөші бар. Төші? Үйленме? Не эшләргә? Сиңа төшчылар буенча белгеч Шамхайламага барырга кирәк. Кім? Шамхайламы? Dünyalarda iki bik şep keşe, anam birsi min kiyav birsi minim köşe. Kiyav canı kayın deyip gülbeyip kerettıra, minim hattının bari tik ulğına jine ala. Hattının meğeni babayın hatın, balalarga deveni minim köşüm altın. Hattının meğeni babayın hatın, balalarga deveni minim köşüm altın. Bulay bulsa şavlatıp yaşaysa, bir görek eybet benim hattının en iyisi. Kilse eğer yalnızga yatmay akıllar satıp, güçten işlerim bir adet tizgine kite koydum. Hattının beni babayım hatın, balalarga deveni benim çöşüm altın. Hattının beni babayım hatın, balalarga deveni benim çöşüm altın. Oralarga körmü, üretmi de bir de, üretip yürüşler minga kirek mi de. Gayiplerim bulganda da kurmemişke savaşa, üzü bakır yaşavları şundi çoşun bulsa. Hatının meğeni babayım hatın, balalarga deveni minim tüşüm altın. Hatının meğeni babayım hatın, balalarga deveni minim tüşüm altın. Yıkışmazsa mebi olur rahmet yavsun, rahat beni bektalan minim tüşüm altın. Hatının meğeni babayım hatın, balalarga deveni minim tüşüm altın. Senin çöşü aldın.
Кімні, әміне Қозан егітлері мәжіліслер уздырырға шақырмағыз. Ойлап қарағыз, келіп кірә сізге 4 егіт. Мен ялғышмадым, алардың түркімінде қар 4-шісі де бар. Келіп кірә бұлар жырлы бей башлайлар, мен сен айтайым. Құтыла да алмаяшақсыз. Ең яқшысы клипларын ғана қарап отырғыз. Иқтибар экранларға. Әллә диңгезләрдә yüzәм, әллә күкләргә менәм. Белмимен, үземдә белмим, исерек шикелле йөрим синең сөюләреңнән. Сихрләре сөюләрең, өннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Сихрләре сөюләрең, өннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Ничек инде назларыңнан әйләнмәсен башкайым, үзәкләремне өзәсең, шулай ярата беләсең, син генә җаныкаем. Сихрләре сөюләрең, өннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Синең белән генә килә бәхетеңне табасың. Исерек мин сөюеңнән, исерек мин сөюеңнән, айнырга да язмасын. Сихрләре сөюләрең, өннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Сихрләре сөюләрең, өннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Чиратта Гөлнара Габидуллина, жыршының махсус аппаратурасы бар, ләкин ул мәҗлесләр уздырмый. Кем кая чакыра, шунда барып җырлап кайтам ди. Чыгышлары өчен күп сорамый, якынча 10-20 мең. Гөлнара өчен 13-20 номерына тавышлар юлларга онытмыйгыз, дуслар. Табышу, кавышу, кешеләр сөюсез туралымый, тик язмыш вәгъдәле парларны аерам бер кемнән сорамый, тик язмыш вәгъдәле парларны ayıra bir kiminden sıramay. Aşraşu, tabışı, kavışı, yaşlıkның ең матур мезгілі, тимәсін парларға әй язмыш, тіләсін аларға изгілік, тимәсін парларға
Yıraqta yaşlıkta qalalar Xatirine yanartıp qalemde Bari tik yıldızlar yanalar Xatirine yanartıp qalemde Bari tik yıldızlar yanalar Bari tik yıldızlar yanalar Aşıraşu tabışı kavışı Seyüler yanılar kıyılar Яраткан жыршыгыз, ошаткан клибыгыз беренче булсын дисәгез, 1320 номерына аның кодын юлларга онытмагыз. Ярат мине дип җырлаучы Ясмин өчен 226 коды белән SMS-лар көтәбез. Бәхет, бәхет, ұзақ күттім сені Әзіләдім бар жерден көклерден Бик ұзақ вақытлар ізілеп таптым Юғалтмамын сені мен бүттен Ярат, ярат мені ұзақ, ұзақ Ауырлықлар мен
Шулай итеп экраннарда 3-нче урын иясе. Кыр казылары жырлап, кыр казылары йыллап, каңгылдашып ұшақ көз жеткәч. Кыр казылары жырлап, кыр казылары йыллап, каңгылдашып ұшақ көз жеткәч. Йөрәк сыкрап яна, кыр казылары кебек син киткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казылары кебек син киткәч. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. Jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. Sen unutma jirde min barın. Sen unutma jirde Sen unutma jirde min barın. Мәҗлесләрне алып баргалыйм, ләкин ешрак җырчы буларак чакыралар ди Алина Софиуллина. Ипотека түлисем бар бит. Бар чакырган җиргә дә барам дип тә өстәдем. Бәясен әйтмәде. Чакыргач белерсез ди. Бәясен чакыргач белерсез, СМСлар юлласагыз, Алинаны югары баскычка күтәрәсез. Аның коды 218. Дуслар, сезнең экраннарда 2нче урынга лаек булган җырчы. Башлыйк әле дейсең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә
bulgan saf hislerini Sen izledin nigedir şitten Yok kirek mi büten Başla mümkün tugil akbitten Yüreğimde bulgan saf hislerini Sen izledin nigedir şitten Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе Синең белән узган минутлар Тормыш китабында барысы да Сабырлыкның да бичиге бар Тормыш китабында барысы да Сабырлыкның да бичиге бар Юк кирәкми бүтән Башлау мөмкин түгел акбиттән Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән Синдәйләр юк дисең, бәхетемне дисең таныдым. Ә мин инде сине көтә, сабыр итә арыдым. Ә мин инде сине көтә, гафу итә арыдым. Юк кирәкми бүтән Башлау мөмкин түгел акбиттән Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән Юк кирәкми бүтән Башлау мөмкин түгел акбиттән Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән Юк кирәкми бүтән Башлау мөмкин түгел акбиттән Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән Озын сөздің қысқасы экраннарда наз жыры белән Искәндәр Газизов. Тавышларны 1320 номерына 227 коды белән юллагыз. Бергәләп карыйк клипны. Көчле алкышлар белән каршы алыйк. Алтын медаль иясе сезнең экраннарда. İzleme sözlerinin asılın İzleme gözlerinin motorun Bir mina dik көңел жалысын Мұң болып yürekке yatırın Bir mina dik көңел жалысын Мұң болып yürekке yatırın Гомерләр мәңгелек җәй түгел Берәмләп яфраклар туйылыр Кыраудан ишегән чакларда Яфраклар яфракка
sıyınır. Kıravdan üşügen şaklarda yapraklar yapraka sıyınır. Yaşar mi yapraklar sargaygaş, dünyanı yaşarda yazgına, yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina azgına nazgına, her vakit yaz bulur. Bir mina azgına mazgına. Yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina azgına mazgına, yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina azgına mazgına, yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina azgına mazgına, bir mina azgına Мен сөйләп, сіз тыңлап, шақты вақыт узды инде. Эшләрегез дә җыелгандыр. Шуңа күрә бүгенгә саубулашып торыйк. Киләсе атнага пәнҗешәмбе көнне 19 сәгатьтә телевизорны кабызырга онытмагыз. Күтәренке кәеф теләп, мин Айрат Ильясов сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап-ателье».